Чәчү кампаниясе ничек барды дигәнгә җавап итеп шуны әйтәсе килә. Чәчү безнең унынчы апрельдә Нур, Таң, Актаныш агрофирмасы, Наратлы хуҗалыклары башлап җибәргән иде. Уникесендә Нигез, Башак, Чишмә агрофирмасы, Чишмә, Ташкын, Алга эконом хуҗалыклары кушылдылар. Бүгенге көнгә сотка буенча безнең 36 мең гектар җир чәчелгән. Тагын 20 меңләп чәчәсе бар булып тора безнең. Көннәр яңгырсыз булып торганда инде безнең потенциал 3-4 көндә чәчүне бетерергә мөмкинлек бирә. 4125 гектар иде безнең хуҗалыкларның потенциалы. Менә һава торышының һәм җирнең тигез җитешмәү аркасында безнең потенциалны 3 меңнән арттыра алмадык. 3000 гектар тирәсе барып чәчеп бардык. Чәчүдә безнең 72 единица техника катнашты. Бүгенге көндә дә катнашып киләләр. Шуларның 20-се чәчү комплексы. Безнең шушы чәчүнең 60 процентын, ягъни 20375-ен чәчү комплекслары чәчтеләр. Чәчү комплекслары безнең Әнәк агрофирмасында ике смена белән эшләделәр. Башка хуҗалыкларда Актаныш агрофирмасында озынайтылган белән, кечкенәрәк хуҗалыкларда инде тоже озынайтылган смена белән кичке сигезләргә, тугызларга кадәр эшләделәр. Көндәлек выработкалары норма, норма ярым биреп бардылар безнең чәчү комплекслары. Кемнәр эшли соң әле безнең чәчү комплексларында? Моны газета материалларында бер яктырткан идек без. Башак хуҗалыгы буенча безнең Мөхәммәтдинов Данил дигән абзый 1211 гектар бүгенгә чәчкән, Чишмә буенча 940, Хөсни Мәрданов, Илнур Алмаз, Самигуллин Тамыр хуҗалыгыннан бик яхшы гына эшләп киләләр, Идрисов Рәвис, Гайнетдинов Айдар Таң хуҗалыгыннан, Нурбаян хуҗалыгында ике смена белән бик күңелле итеп бер агрегат белән чәчүләрен башкарып киләләр Гаев Радик һәм Сәлимов Равил. Актаныш агрофирмасының инде берничә ел кыр батыры булган безнең егетләр Рамазанов Ришат, Гафуров Нияз, Фазаилов Хәлилләр. Болар 1300 дән артык гектар бирделәр. Актаныш агрофирмасыннан яшь кенә егет быел яңа комплекста Закирҗанов Марат 900 гә якынлашып килә. Ташкын хуҗалыгыннан Мөниров Ришат, Агратор диск агрегаты белән соң чыкса да уже 800 гә якынлашып килә. Шәймиев Нәсим абый безнең 1300 не куа. Әнәк агрофирмасыныкын әйтеп китсәк инде безнең Хәйретдинов Марат. Один Рәвис белән эшли. Болар 1200 дән артык. Әнәк агрофирмасыннан Габидинов Радик Галләмов Алмаз белән эшлиләр болар Әтәс бүлекчәсендә. Боларныкы 1500 гә якынлаша икесенеке. Шулай ук Гилязов Наил белән Тимеров Ралиф үрнәк күрсәтәләр. Боларның 2000 нән артып китте икесенә эшләгән гектарлары. Әнәк агрофирмасыннан Солтанов Валерий 800 гә якынлашып килә. Солтанов Илдус аның малае 900 гә якынлашып килә. Алга хуҗалыгына беренче ел чәчсә дә безнең Рашитов Динәис 600 гектарны кырлап килә 9 метрлы чәчү комплексы белән. Саф хуҗалыгына беренче генә ел эшләсә дә 500 не кырлый Галимов Данил. Үзе уразада булса да. Нигез хуҗалыгыннан Валиев Илмир безнең башта подкормкада йөрде, бүгенге көндә физический чәчүе 413 гектар. Безнең чәчү комплекслары шулай итеп 60 процент чәчүне чәчтеләр. Бу әле чәчү комплексларының гына эше түгел, гади чәчкечтә эшләүче механизаторлар да бар. Шул ук безнең Таң хуҗалыгыннан Идрисов Нияз абыйны үрнәк итеп куярга кирәк. Гади чәчкеч белән чәчә. Нур хуҗалыгыннан Вагыйзов Илфар дигән егетебез бик матур гына эш күрсәтеп килә безнең. Шулай ук безнең яшь кенә җегетләр Алла хуҗалыгының Хаҗиев Радик дигән егет Салават Мингазов бик матур гына итеп эш күрсәткечләре биреп киләләр. Бу чәчү комплекслары безнең семинарда күрсәтеп киткән идек бит, звено итеп эшләргә тиешләр дип. Шушы звено рәвешендә эшләделәр. Ягъни, мәсәлән, басуны тырмап чыкканнан соң, шушы чәчкеч алдыннан культивация барырга тиеш, чәчү барырга тиеш. Боларны шушы чәчкечләрне симәнә белән, ашлау белән тәэмин итүче механизаторлар булырга тиешләр бит инде. Болар барсы да Эш калдырмыйча, матур иттереп район буенча эшләделәр. Моңа мисал итеп әйтәбез инде без Рәшит Ягудыч белән, Әфхабыйлар белән көн саен почти агрегатлар янында булдык. Кимчелекләрен дә әйттек, мактап та әйттек, матур итеп эшләгәннәрне. Гомумән алган вакытта безнең районда чәчү оешкан төстә барды. Сизеп торасыздыр инде, культивация агрегатлары киң алымлыларга әйләнеп баралар безнең, тырма агрегатлары киң алымлыларга әйләнделәр. Шушының нәтиҗәсендә безнең чәчү алдыннан җир эшкәртү проблема тудырды дип әйтмәскә кирәк. Проблема бетеп бара. Һәм бу башка калган хуҗалыкларга да киң алымлы агрегатларга күчәргә, энергонасыщенный, зур егәрлекле тракторлар белән хуҗалыкны баетырга кирәклеген аңлатып тора инде. Быелга чыккач кына да безнең зур егәрле өч трактор кайтты хуҗалыкларга. Технический перевооружение буенча хуҗалыклар эшләп торалар. Аннан башка булмый да. Чөнки безнең механизаторлар саны кимеп килә бит инде хуҗалыкларда. Ә энергонасыщенный трактор белән дүрт трактор урынына, биш трактор урынына бер тракторның выработкасы безгә көнгә җитә. Аннан соң быел шуны әйтеп китәргә кирәк, күп кенә опрыскиватель кайтты. Безнең чәчүлекләрне, уҗымнарны тәрбияләүгә опрыскивательләр, сиптергечләр бик иртә керде бит инде быел, минерал ашлама белән тукландыруга, корткычларга каршы. Шуңа күрә аларга бик уңай чәчү, бик уңай опрыскивательләр кайтты һәм бөтен уңайлыклары булган, кондиционерлар белән тәэмин ителгән алты трактор кайтты. Район өчен бу бик уңай күренеш булып тора. Моннан тыш бөртеккә кукуруз чәчәбез дидек бит инде, 2 меңнән артык кына. Соңгы ике елда райондагы барлык хуҗалыкларда яңа чәчү агрегатлары белән тәэмин ителделәр. Бөртеккә кукуруз чәчә башлагачтан соң, безнең иске чәчкечләр белән үзебезгә тиешле результатны ала алмагачтан, яңа чәчкечләргә күчә башладык. Берничә төрле модельдә безнең яңа чәчкечләр кайтартылды. Бу уңай тенденция. Ә Рәфит Ягудович әйтеп китте бит, агрегатларны бүген булдырырга кирәк дип. Районда өч хуҗалыкта уже безнең бөртекле культураларны я сугып, я карнажга алып урнаштыру мөмкинлеге бар. Һәм башка 50-100 гектар чәчкән хуҗалыкларга да бүгенге көндә үк уже я карнажга алу жаткасын, я булмаса суктырып алу өчен зур егәрлекле комбайннар алырга кирәк булачак. Моның турында бүген үк уйларга кирәк. Моннан тыш бит инде безнең чәчү дәвам итеп ике-өч көндә бетсә, терлек азыгы әзерләү кампаниясе башланачак. Терлек азыгы әзерләү кампаниясенә кыштан ныклап әзерләндек. Семинарларда әйтеп киттек, кайсы хуҗалыклар ничек әзерләнгәнен яктырттык бит инде. Но барлык хуҗалыкта тигез җитешә алмады. Бүгенге көндә әле запчасть кайтмаган хуҗалыклар да бар. Я булмаса ремонтка җибәрелеп, әле ул ремонтлана башламаган узеллы хуҗалыклар да бар. 15 майлардан соң безнең Минсельхоз комиссиясе шушы терлек азыгы әзерләү техникаларын кабул итәчәк, терлек азыгы әзерләү расчетын кабул итәчәк. Бу, бу нисбәттән чыгып без телефонограмма бирдек хуҗалыкларны әзерләргә диеп. Моннан тыш әле бу көнне безнең сенаж базлары, траншеялар да тикшереләчәк. Техника әзер була икән инде вакытында безнең өлгергән терлек азыгын, люцернаны, печәнне вакытында алырга тулы мөмкинлек бар. Ә техника саны буенча хуҗалыкта безнең техника саны моңа җитәрлек. Ягулык буенча обеспечение дәүләт тарафыннан быел бәя төшерелде. Льготный ягулык бирелде. Башта 41 200 и, бүгенге көндә 39 мең бер тоннасы ягулыкның. Хуҗалыкларга бу таратылды, барып алдылар хуҗалыклар моны. Авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан льготный ягулык бирү хуҗалыкларга тоже бик зур ярдәм итте ул. Шуңа күрә алай булса чәчүләрне бетереп, исән-имин генә уңышын да җыеп алырга язсын инде. Бетте. Сез менә хәзер хуҗалыклар турында сөйләдегез, әйме? Әйе. Безнең районда фермерлар хәрәкәте дә бар. Алар ни хәлдә? Аларда чәчү ничегрәк оештырыла һәм аларның техникалары канәгатьләнерлекме? Фермерлар буенча безнең әйтеп китәргә кирәк, чәчү хуҗалыклардан ким бармый. Фермерлар алар үзенә эшләгәчтән соң алар бигрәк тә сыйфатлырак итеп эшләргә тырышалар. Үрнәк итеп әйтеп китәргә кирәк Нурлыев Фәнис абыйны. Зур техникалар белән эшли Әмиров Газинур абый. Чуракай җирлегеннән Шәехов Хавил абыйлар, Теләкәй җирлегеннән безнең Хуҗин Фәрит абыйлар, Билалов Исхар абыйлар, алар үрнәк булып торырдай фермерлар. Бөтен технологияне үтәп, җирне эшкәртеп тиешенчә, әгәр дә үзләрендә икеләнү барлыкка килә икән, безнең белән киңәшләшеп, үзләренең эшләрен алып баралар. Но Билалов Исхар абый кебек техника яңарткан фермер булмады безнең, шуңа кушылып соңгы елларда Газинур, Әмиров Газинур гына яңарта башлады техникасын. Ә башкалар иске техника белән эшләүләрен дәвам итәләр инде. Но аңлап алдылар. Бүгенге көндә хуҗалыклар белән үткәрелгән семинарларга чакырып торалар бит инде алар. Безнең районга кергән барлык яңа технологияне, яңа техниканы барысын да без аларга күрсәтеп торабыз. Һәм дәүләт тарафыннан бирелгән субсидияләр, льготалы субсидияләр ничек файдаланырга тиеш, барысын да безнең экономика бүлеге аларга җиткереп, аңлатып тора. Калганнарын без әйтеп, аңлатып барабыз. Башка республикада кебек безнең 2000 ярымлы фермер хуҗалыклары юк. Безнең максимум шул җир буенча иң зурысы 400, аннан соң 200 кала. Калганнарыныкы инде шул 100 гектар, 40 гектарлы җирдә эшлиләр бит инде алар. Фермерлар безнең авыл хуҗалыгы идарәсе тарафыннан читкә этелмиләр, алар һәрвакытта да безнең белән киңәшләшеп эшлиләр.